10-11 ноябрь күләре Парижда 1-нче Җәһан урышы тугенәнең 100 еллыгы башланган тантаналы тәдбирләр булып үтте. Ушбу марасымларда Өзбекстан Алий Мәҗлисе Сенаты рәисе башлыгындагы мәмләкәтебез делегациясе хам иштирак итте. Тантаналы марасымларда 100-дан артык дәүләттән 70-ке якын алий мәртәбәле мехмонлар, җөмләдән Германия, Россия, Америка Кушма Штатлары, Берләшкән Милләтләр Тәшкилаты, ЮНЕСКО ва башка халыкара тәшкилатлар рәхбәрләре катнашты. 10 ноябрь көне юқары мәртәбәле мехмонлар Франция президенты Эммануэль Макрон тәклифиге бинаан мәшһүр Орсе музейге тантаналы кечәгә тәшриф бирделәр. Тәдбирләрнең асосый кысмы 11 ноябрь көне Шарль де Голль мәйданындагы Триумф аркты булып үтте. Байрам дастурыда музыка иҗросы харби фахрилик хаторыда Франция дәүләт рәхбәре сүзге чыкты ва үткәнләр хатырасы ят ителеп скут сакланды. Мәлумат урынында әйтеш җайыз, 1-нче җәһан урышы инсоният тарихындагы иң кәтта ва иң канлы тукнашулардан бере булган. Урыш пайтыда 70 миллион адам армиягә сафарбар ителгән. Улардан 9,5 миллионы вафат иткән, 20 миллиондан артык кеше жарохат алган. Иң кәтта юкатышлар Германия, Россия, Франция, Австрия, Венгрия дәүләтләргә тугры келәде. Умуман Францияның барча расми саналары, байрамлары Лешон Зелизедә нишанланады. Тантаналы тәдбир Елисей сараедагы марасым белән якунланды. Мөһим вакыйлардан яна бере Гранд Аль күргәзмә маркезы тәшкил ителгән Париж Джахон форумының ачылышы булды. Унда Франция президенты Эммануэль Макрон, Германия канцлеры Ангела Меркель ва Берләшкән Милләтләр Тәшкилаты рәхбәре Антонио Гутерриш сүзгә чыкты. Форум доирасында Лавилет кутупханасында делегацияләр рәхбәрләре томанындан иштирокчы мәмләкәтләрнең милли телләрдә ер йөзендәге тынчлыккә багышланган китап тәкъдиматы булып үтте. Тәдбир дәвамында катар иштирокчы мәмләкәтләр рәхбәрләре белән кыска музакаралар үткәрелде. Очрашу чагында Франция президенты һәмдә Германия канцлеры Өзбекстанда өткән фундаменталь чукур ва динамик ислохотларны мамнуният белән кайт етчиде. Эммануэль Макрон Өзбекстан президентының Франциягә тәшрифе нәтиҗәләрен юқары бахалар икән, ушбу тәшриф чындан хам тарихи булып, ике томонлама мөнәсәбәтләрне яңгы ривожланыш юлыга алып чыгышка имкан бергәнлегене тәэкидләде. Өзбекстан президентының тәклифиге бинаан юртымызга тәшриф буйрышка тайярлыгыны яна бер бар тасдиқлады. Юртымыз делегация азалары, шуныңдек Франция сенаторы, Франция Маркезе Осия парламентлар дуслик рухы раисы белән хам очрашулар үткәзде. Дөньяги инсон хукулары ва фукаролик декларациясына тәкъдим иткән Франция булса да, Өзбекстан хакыда үз фикере ва карашларыга эге булган Наталья Гуле хамкәсбе Андрей Ришер белән бергәлектә шу елның 22-23 ноябрь көннәре Самаркандта булып үтәдгән инсон хукулары буенча Осия форумында иштирак итәде.